Бәйрәмнең тарихы ерак гасырларга барып тоташа. Питрау ул җыр, табигать һәм чәчәк бәйрәме. Инде ничә еллар бу традиция дәвам итә. Һәр вакыт шушы көнне без Питрау бәйрәменә җыелабыз. Инде Ходаем барлык кешеләргә дә исәнлек, саулык бирсен. Күкләребез аяз һәм тыныч булсын. Яңа Саул җирлеге башлыгы Мөслим районының Керәшен иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Галина Романова бәйрәмдә катнашучыларны сәламләп, тәбрикләүләрен җиткерде. Традиция буларак җирлекнең иң өлкән кешеләре 93 яшьлек Елена Семенова һәм 84 яшьлек Иван Собинга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бәйрәмдә алтын һәм көмеш туйларын билгеләп үтүче парлар да хөрмәтләнде. Монда ихласлылык, монда кунакчылык, монда ниндидер бер табигать белән аралашу, монда ниндидер бер җылы хисләрне инде туймый калмыйсың. Очень нравится, обстановка здесь красивая, погода, соответственно. Әлеге Питрау бәйрәменнән соң эшләр нык башарга бетте. Шул үлән, шәндер хәзер. Шуның кыргызларның беренче ни булган инде. Туган тумачалары кайда ераклардан менә бу елда көн бик матур итеп ачылып китте. Туганнар, дуслар, җыелалар. Табигатьне олылау, аңа табыну, булганына шөкер итү, матурлыкка мәдхия җырлау, икмәкләрне җыеп алу алдыннан ял итү бәйрәме дә ул Питрау. Яңа авылында бәйрәм быел да гөрләп һәм шаулап узды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.